Жырлау китапшыруын зарыгып түзүмсүздүк белән көтүп алган безнең тамашачыларыбызга ялкынлы кайнар сәламнар җибәрәбез. Һәр шимбә сезнең белән мин Рифат Зарипов һәм безнең иң текә диджеебыз диджей Айон. Айон, Казань, in the mix. Һәм инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, хөрмәтле дуслар, шулай итеп без жырлау китапшыруын башлап җибәрәбез. Башлар өчен әлбәттә инде без уенчыларыбыз белән танышып үтик әле. Сез инде бу уенчыларыбызны күрү белән, бүген шат, бүген кызык булачак, шәп булачак дип уйлап утырасыз. Чөнки сез аларның барысын да беләсез, барысын да яратасыз. Алар инде сәхнәгә үз юлларын табып, үз төркемнәрен барлыкка китереп, гастрольләрдә йөртергән егетләр, кызларыбыз утыра. Беренче уенчыбыз белән танышыйк әле. Безнең якын достыбыз Илназ Гарипов. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Илназ Гарипов. Казанда туып, Арча районы Хәсәншаих авылында үскән. Өйләнмәгән, хыялы космоска очу. Илназ күп кырлы кеше. Җырлый, музыкаль инструментларда уйный, төрле техника белән кызыксына. Чит ил яки урыс эстрадасыннан үрнәк ала. Илназ, сиңа шундый бер сорау бирим әле. Менә инде хәзер апрель айлары узып бара. Кайларда график, гастрольләр, ничек планнар, көзгә әзерлекме, язга төгәлләнүме, ничегрәк синең хәзер планнар? Хәзер инде самолет менә булай итеп төшә бит әле, приземляется, русча әйтмешли. Хәзер инде әзерәк кенә концертлар тынды. Инде җәйге режимга күчәбез ала бирсә. Җайлап кар эреп биткәч, инде кешеләр бакчага чыгып китә, без ял итәбез. Шулай булсын, амин. Җәйге ялларың уңышлы булсын, Илназ. Көздән Алла бирсә матур иттереп эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт. Уңышлар. Һәм инде икенче уенчыбыз белән танышып узыйк әле. Безнең ерак араларны якын итеп килеп җиткән җегетебез Динар Шәймәрданов. Танышыр өчен игътибар экраннарда. Динар Шәймәрданов. Әгерҗе районы, Тәбәрле авылыннан. Өйләнмәгән. Казанның Азина балаларга өстәмә белем бирү үзәгендә вокал буенча дәресләр бирә. Спорт белән шөгыльләнергә, балык тотарга ярата. Девизы: Алла бирса, Ходай кушса, барысы да яхшы булыр. Динар, син инде монда Казанда яшим дигәнсең, анкетада балалар белән эшлим дигәнсең. Менә сиңа шундый сорау бирәсе килә. Балалар белән эшләү ничегрәк сиңа? Авыр түгелме, ләкин җиңелме? Балалар белән эшләү авыр түгел, мин киресенчә алардан көч алам. Менә аларга җырларга өйрәткән вакытта үзем дә җырларга өйрәнәм. Балалар белән бергә җырларга өйрәнәсең. Бик әйбәт, шулай булсын. Шуннан да уңышлар телибез, Динар. Вперед сиңа, уңышлар. Һәм инде без әкрен генә күчәбез, танышабыз буяк уенчыларыбыз, җырчыларыбыз белән бергә. Сез буларны шулай ук беләсез инде. Чаллы якларыннан килгән достыбыз Илнур Гомәров. Илнур Гомәров, Яңа Шишмә районы. Өйләнгән, тормыш иптәше белән 2 малай тәрбиялиләр. Хобби балык тоту, хыялы үзенең балык күлен булдыру. Илнур бар әйберне уйлап эшли һәм күп йокларга ярата. Ялгызлыктан курка һәм әти-әнисеннән үрнәк ала. Илнур, инде артистларга шундый гына сорау бирәсе килә. Шуннан да сезон ябылышы бара. Син сезонны ябасыңмы? Концертлар белән кайда йөрисең? Эшләр бармы? Җәйгә планнар ничек? Сезонның аның инде ачылганнан бирле ябылганы юк. Хәзер менә язгы моңнар дигән концертлар белән без Татарстан, Башкортстаннарда йөрибез. Үземнең сольный концертлар булды Чаллы якларында. Хәзер менә Казанга әзерләнәбез. Эш бара, җәй көне саван туйлар көтә. Алла теләсә. Уңышлар, Илнур, сиңа барлык алдыңа куелган максатларыңа ирешергә насыйп булсын. Амин шулай. Бу шабабызда күчәбез инде безнең 5 җегет арасында утырган иң сылу, иң шибәр, иң гүзәл безнең шулай ук сез яратып өлгергән Алимә Сафина. Алимә Сафина, Габишева поселогыннан. Кияүдә түгел, хобби, бәйләү, шигү, хыялы популяр танылган артист булу. Балыклардан һәм еланнардан курка. Алимә бар нәрсәне уйлап эшли һәм мөгъҗизаларга ышанмый. Девизы: барда Алла Тәгалә кулында. Алимә, Без инде синең белән бик күптән таныш. Әле мин ялгышмасам, быелны, узган елны була инде, декабрь аенда татар җырында син Алтын Барс премиясе алдыңаймы?
Менә Дөрес. шул хисләрең белән дә уртаклашып кит әле. Ничегрәк ул, нинди хисләр кичердең? Бу минем өчен бик зур вакыйга булды. Минем хыялым тормышка ашты. Мин бик рәхмәтлемен. Әйе. Бик тылсымлы вакыйга булды бу минем. Син моннан соң башка төрле яши башладыңмы? Ну башка төрлерәк инде. Күбрәк таныйлар. Күбрәк таный башладылар. Шулай булсын, тагы да ул татар җырларында барысында бөтен премияларында алырга Амин, насыйп амин, булсын. амин, амин. Без сине Россиянең халык артисты итеп күрергә насыйп булсын дигән теләктә Амин, калабыз да. амин. Һәм уенны башлыйбыз. Эфирда беренче тур. Беренче тур, җегетләр, кызлар, бик җиңел, бик гади, аңлатып узыйм әле. Менә монда артта экран тора, зур, матур. Мин инде анарга арт белән торам, мин аны күрмим. Анда хәзер төрле артистлар пәйда була экранда. Сез аларны күрсәгез, танысагыз, урыннан кычкырмыйбыз, кулны матур иттереп күтәрәбез дә, исем, фамилиясын әйтергә түгел, яки аның берәр популяр җырын җырларга кирәк була, яки аның кайсы яктан икәнен аңлатырга, яки кемнеңдер иридер ул, яки кемнеңдер хатыныдыр. Шуны миңа шәйнәп аңлатырга тиеш буласы инде. Аңлашылды? Компьютер, бир әле безгә берәр артистны экранга. Иң беренче кул Динар синнән булды. Бу минем райондаш, шоумен, аның хатыны Лейсән Гимаева. Хатыны Ләйсән Гимаев дигәч билгеле кем икәне ул да булса, әгәр җигете шулай ук Булат Булат Бәйрәмов. Бәйрәмов, әйе. Молодец, 10 балл сиңа. Шатланып утыр, 10 баллны кесәңә салып куй. Так, җегетләр, кызлар, монда иң мөһиме тиз арада кулны күтәрергә, тиз генә җавап бирергә. Командалап уйныйбыз бит инде. Ә? Командалап. Без Командалап түгел, һәрберегез үзегезгә. Илназ, хитрый, я. Менә бит, так, игътибар, экраннарга компьютер күрсәт безгә тагын. Иң беренче кул Илнур синнән. Бу минем якташым Аксубай районы Яңа Ибрай авылында аның әнисе тора. Безнең менә Нижнекамский Түбән Кама кызы. Исеме дә матур, үзе дә матур җырлый. Исеме ай белән бәйле. Айның бер чәчәге ул, бер гөле. Тукта, син мине Фейсбукта бетердең. Мин әле Кем хатыны икәнен белмим, әле ул кияүдә түгел. Мен шулай Инстаграмдан шулай күргән идем, әле кияүдә түгел. Ибрайданмы? Чәтрәннән Яңа Ибрайдан. Иркә! Юк, Иркә түгел. Иркә тоже Ибрайдан. Бу тагын бер авылдашыбыз. Бездә анда талантлы яшьләр күп. Кем булырга мөмкин соң ул? Кайда яшьмәл ул? Әле яшәме? Кияүдәме? Пока юк әле. Но чәчәкләр биреп торалар, Инстаграмда күрәбез. Егетләр поклонниклары. Ага. Но Казанда яшиме? хәзер Казанда яши. Ну син теге ай белән бәйле, кияүгә чыкмаган, нидер ай бар дигәч, Юк, минем күңелемә генә килгән, дөрес әйтәмдерме, юктырмы? Айгөл Рәхимова түгелме? Молодец, Афарин. Шул! 10 балл сиңа! 10 балл! Мин әле аның шәтрәннән икәнен син әйткәч кенә белдем. Мин аны Менә. Түбән Кама кызыл дип диридерим. Белеп тор, әнис шуннан. Все, аңлашылды, рәхмәт Илнур. Так, күчәбез чираттагы җырчыбызга. Алимә, иң беренче кул синнән. Булар кемнәр? Кем бу? Кем? Бу 3 бик матур кызлар. 3 матур. Берсеннән берсе матур, тавышлары берсеннән берсе шишмәдәй чылтыра. Бу яңа гына чыккан теге кызлар җырлыйлар әйме әле яшь? Яңа гына түгел. Бу инде бик популяр җырчылар. Мощный кызлар. Атказанган артистлар дип Бу әйтергә. татар эстрадасының Виаграсы. Татар эстрадасының Виаграсы. Ну, күрдең, Илнур хәтта сиңа булышып утыра Алимә. Бу инде 3 кыз булгач, бергә булгач, минем уйлавымча Татарстанның атказанган артистлары да дидегез. Зөләйлә түгелме? Әйе, дөрес. Шулмы? Шул. Әлимә 10 балл сиңа, Зөләйлә булса 10 балл. Бик зур рәхмәт. Һәм күчәбез чираттагы җырчыларыбызга. Илназ. Бу минем бик якын дустым. Ага. Минем белән чагыштырганда бу егет бик матур җырлый. Син. Бик профессиональ дәрәҗәдә җырлый. Ага. Сандугач, сандугач дип җырлый. Кайсы якныкы дисең? Ялгыш барсам Башкортстан якларыныкы. Башкортстан якларының безнең татар эстрадасында Быел 30 яшьлек юбилеен бик шәп итеп, бик матур итеп үткәреп җибәрде. Һәм инде опера һәм балет театрында үзенең бик яхшы концертын тәкъдим итте Карале, тамашачыларга. син әйттең миннән матуррак җырлый дип. Неужели миннән дә матуррак җырлый ул? Юк, миннән. Юк, синнән икән аңладым, миннән дә матуррак җырлый ул. Синнән дә матуррак җырлый ул. Алай булса, ул инде
Безнең яраткан артистыбыз ялгышмасам, алтын тавыш иясе дип тә йөртәләр. Филүс Кахиров. Бик дөрес. Илнас 10 балл. Филүскә ялкынлы кайнар сәламнар җибәрәбез. Компьютер әйдә чираттагы җырчыбызны күрсәтәле безгә. Алимәдән булдың беренче кул. Бу алар әнисе кызы белән җырлыйлар. Кызы да бик матур җырлый. Бер фамилиялар аларның. Сәхнәбезнең иң гүзәл затларның берсе. Янисе белән икәү җырлыйлармы? Кызы белән бергә җырлыйлар. Рифат, әле менә бу җырчы хула-хупта әйләндерә белә. Онсы нәрсә дигән сүз инде тагын. Белмим инде. Бу Хула-хуп җырчы инде. түгел, бу җырчының кызы. Юк, үзе дә әйләндерә. Үзе дә әйләндерә. Үзе дә әйләндерә. Күргән бар. Лично үзем күргән бар. Аның тормыш иптәше инде бик оста баянчы, гармончы иде, композитор иде. Бик матур җырлары бар аның. Иде. Кызганычка каршы. Кызганычка каршы иде. Кызы да җырчы булгач, әтиләре композитор, җыр язучы булгач, бу инде сүз Гөлдания Пахаруллин турында Дөрес, бара. дөрес. Шулаймы? Но мин булай әйтәм инде хәзер. Алимә син башлап җибәрдең, Илнур дәвам итте. 10 баллны сезгә бишәр дип бүләбез дә, сез ризамы? Илнурга да 5 балл, Алимәгә да 5 балл. Рифат, сиңа 50 балл. Бөтенесен белдең дә. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Ниһаять инде без беренче турны матур иттереп бергәләшеп йырып чыктык. Менә күреп торасыз, артистлар бер-берсенә ярдәм итәләр. Күчәбез икенче турга. Шулай итеп инде икенче бүлегебезне дә башлап җибәрәбез. Икенче бүлек шулай ук бик җайлы җиңел. Шулай экран белән бәйле, экранны мин дә күрәчәкмен. Экранга төрле биремнәр чыга, төрле баш ваткычлар килеп чыга, пәйда була, рәсемнәр. Шуларның барысын да бергә кушып, җавапларын гына шишәргә кирәк була. Аңлашылды? Бергәләшеп карыйбыз. Хәзер сезнең логикагызны тикшерәбез. Экранда барлыкка киләчәк 3 сурәтне нәрсә берләштерә икәнен ачыкларга кирәк. Игътибар. Илнур, кул. Бу барысы да табигатьнең гарасатлары белән табигатьнең инде менә безгә кешегә үзенең күрсәткән көче белән бәйле фотографиялар. Монда яны күреп торабыз көчле яшен, монда давыл, торнадо, ураган диләр төрле якта Америкада. Монда инде вулканның теге лава бәреп торган вакыты. Илнур, син шундый матур сөйлисең, синең сөйләгәнне рәхәтләнеп тыңлап торасы килә, аларның яшен икәнен, лава икәнен, вулкан икәнен барыбызда керә. Булар барсын бергә бәйләгәч нәрсә дип атала? Табигать. Табигатьнең гарасат дип әйтик. Ну дөрес, әйе, табигатьнең безгә күрсәткән инде казалары. Дөрес әйтәсең, дөрес 10 балл сиңа. Аны бер генә сүз белән дә әйтеп буладыр. Носим молодец. Эчтәлекләренә кадәр сөйләп бирде безгә Илнур. Күчәбез икенче биремгә, нәкъ шундый ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә? Динар, иң беренче кул. Ел фасыллары. Ел фасыллары дип Әйе. уйлыйсың. Дөрес уйлыйсыңмы? Дөрес уйлыйм, точно дөрес уйлыйм. Укытучы кеше булгач дөрес уйлый. Молодец, 10 балл сиңа Динар. Ел фасыллары. Рифат, җәй кая, җәй. Җәй кая? Менә җәй. Җәй Бусы ортада. яз түгелмесең ансы? Монда Бәлки яз- яздырдырды. Яз сыймаган. Яз. Яз сыймаган. хәзер бара. Яз Или сыймы, җәй яз сыймаган. хәзер бара. әйе. Өченче сорау дуслар, өченче сорау астында танылган клиптан кадр яшерелгән. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк булачак. Карыйбыз экранга. Алимә, беренче кул синнән. Диләрә Илелдинова рәхәт, синең белән шундый рәхәт миңа. Минем беләнме? Синең белән. Минем белән рәхәт. Җырның исеме. Шулай дөрес. Диләрә Илелдинова синең белән бик рәхәт дигән җыр булды. 10 балл. Афарин. Күчәбез 4нче сорауга. 3 сүрәт аларны нәрсә берләштерә икән? Җавап сездән. Илнас. Монда компас, карта һәм Ага. ориентир дип әйтеп китәсе килә. Вакыт бик кыска, 30 секунд. Җавап. Гарик ориентир. Менә бу нәрсәгә килергә кирәк? Кемнәргә кирәк бу? Туристларга, турист. Дөрес, сәяхәтче була. Дөрес, 10 балл Илнас, сәяхәтче. Җавап дөрес. Экранда соңгы бирем дуслар. Шулай ук сүрәтләрне нәрсә берләштерә икәнен табырга кирәк. Карыйбыз. Тагын Илнас иң беренчеләрдән булып кул күтәрде. Бу
бик җавабы бик гади, ләкин дөрестлегенә шикләнәм. Барлык сурәтләрдә эш пешмәк. Илнас, яхшырап уйла. Сразу җавап бирмә. Түгәрәк дип әйтә күрмәдек. Бик авыр бирем бу. Пешмәк, эш пешмәк берләштерә. Афәрин, дөрес Илнас. Эш пешмак, 10 балл синеке. Башта әйтергә теләгән идем монда эш рәсемдә бер экранда шул бер экран берләштерә дип. Bir ekran Бу birleştir. һәм бу җавап бөтенесенә туры киләме? Bu dürüst cevap oldu. Rahmet Ilnaz bek zorak biz. Rahmet hem koşabız indi biz Allah'a tapşırıp 3. turga. Dostlarım, motorlarım diye etmeli. Tatarmalayı şekilli. 3. oyununu başlap jiberemiz. Hem 3. oyun indi bik jingil, bik jaylı. Siz ana jırlağı köyüne qaragan bolsağız bilesiz. Bunda hemmegizge ayrım 3 muzika, 3 kompozisiya oynayacak. Şularını bari tek tınlarga hem kim jırlağanın jırının isimin aytırga teyiş bulabız. İlnaz dostum, senden başlap jiberemiz. Bismillah Sen aytып indi башлыйбыз. bütün Tatar estradasындағы барлық жыршыларын жырларын да білесің бұға ялғышмасам. Шулай ма? Почти. Менә хәзер әйе дип әйтсәм, күз тидерергә куркам үзем. Әйе, шулай итеп, әзір болсаң, Илназ башлыйбыз, тыңлыйбыз бірінші жырны. Жан булыр жанарыма, утыр әле янарыма. Улсын Дөрес, жыры шулай, жанарыма. отыр әлі янларыма. Мұны кім жырлый? Моны кем генә җырламый? Дөресен әйткәндә. Дөрес, әйе, бұл енді біздің халық жырларына әуірлі баратырған Шлягер, жырларыбыздың. менә шлягерга әйләнеп баручы җырчыбыз. Моны- Җырыбыз утыр әле янарыма. Менә мұны Гөлдания апа Харуллин да жырлаған, Алсу Хабибуллин да жырлый. Сен әйтмешли, мұны bütün халық жырлый татар халқы. Шулай микән, юк микән жыры үшін біз айон тыңлатып күрсәтәлі. Шул жыр микән. Yalı bulsun janlarıma. Sen otursan yanlarıma, yalı bulur Janlarıma. Saynas. 10 bal sinike. Əfərin İlnaz, həm indi tınlıyız. İkinci şirattағы jırını ixtibar bilən kim jırlı ikən? No, İlnaz, kim buldu bu? Туктале, буны бит син җырлыйсың түгелме? Yok, ben jırlamayım. Vakit bir kıska. Bir. Ömürgә бәхет, шатлык, İki. сын. Dürüst yoldan barasın. А, 2 yarım. Yıllar Üç. ömürə gittim. Cavab. Ömürgә. Җыры шул бит инде. Jırı şul. Jırı şul. Әйе. Бәхет, шатлык. Cevap değil Nazayt, kim jırlı? Cevap 4 3 2 Haydi, biz bir komanda. bir komanda bolsağız da birigizge de bir bal istelmi. Mine onun kim jırlağanın bizge ayon tыңлатып көрсәтә хәзер. Бәхет шатлыгы дулы кынында, паллый әле гомергә, ялыма Yollar güle gidip yaşık dulay gel berge. Илназ, Менә шулай. Ришат Фазли Ахметовның телефонын, номерын сызып ташлый аласың бөтенләй Юк, телефонга. мин гомумән Ришат бу тапшыруны карамас дип өметләнәм инде. Ачулану бар, чөнки бик якын дустым. Yok yok Rişat bik aşılanmaz. Biz çünkü şiratta tağın bir jır var. Şunun bilen tigellep kuyruğumuz Әйдәгез İlnaz. тагын бер Тыңлый әле. Ришатны. Зөһрә апай җырлый. Балачак дигән җыр. Aha. Су буенда учак яна Ага. дип башлана. Зөһрә апа җырлый. Бу инде тоже шлягер безнең балачак җырларыбыз дип әйтик инде чөнки. Бик икеләнеп Бер- рәзилисең. жырлар. Точнымы? Рифат, сырыга әле Зөһрә Сахабиева җырлыймы? Шәрифуллина түгелме? Түгел микән. Менә микәннәр, навернылар юк. Шуның өчен тыңлата безгә. Зөһрә апа Шәрифуллина дип хәтерлим. Дөрес, шул җырларга тиеш тыңлата әле. Uşak yana, Kim kabızgan uşakны,
әгәр су буена табармын күк балар чакны. Дөрес, Зәһрә Шәрифуллина, су буенда ушак яна. Әлбәттә, моны белмәскә мөмкин түгел инде Наз. Дөрес. Әйе, ул дөрестән дә хөрмәткә лаек җырчыларыбызның берсе. Һәм Хөрмәт итәбез. Рәхмәт, күчәбез инде без Динар брат синең янга. Син инде укытучы булгач, балаларны өйрәткәч, үзең инде бик күп беләсеңдер. Шуңа күрә сине дә сынап карыйк әле. Киттек, беренче җырны тыңлыйбыз. Дилә Ниматуллина җырлый бу җырны. Хатын-кыз бәхетенә. Әфәрин, молодец! Хатын-кыз бәхетенә Дилә Ниматуллина. Шул микән аян куй әле. Кирәк түгел алтын көмеш, кирәкми бәхетенә, насыйп итмиде Ходаем хатын-кыз бәхетенә. Назлы сүзгә мохтаҗ күңел ялгызлыктан чыныкмый, эшчә алган дәрәҗәләр салкын күзләр җылытмый. Менә шундый чыннан да һәрбер хатын-кызга тели торган теләкләребез хатын-кыз бәхетенә ирешеп яшәргә насыйп булсын. Ә без уенны дәвам итәргә булсын да һәм тыңлыйбыз икенче җырны Динар. Рифат менә кичә тапшыруга килер алдыннан име, нәкъ мәйтәм, шушы җыр эләксене, әйбәт булыр име әйтәм. Бу инде Татарстанның атказанган артисты репертуарыннан Рәсим абый Низамов җырлый. Каеннар арасында. Укытучының җавабы да шундый тулы җавап шул. Дөрес, 10 балл һәм тыңлатып үз әле безгә аян. Кайсы син, байрам миник торам, ялгыз кайымы, кушканымы, мин аны син дип торам. Эх, мин аны син дип торам. Рәсим абый Низамов булып чыкты әле бу. Но, өченчесе кем микән? Тыңлыйк әле. Бу җырны мин кичкенәдән бик яратайм. Инде бу менә якын дусларга багышланган, дусларга дип атала, һәм аның башкаручысы Хания апа Фәрхи. Әфәрин Динар, тыңлат әле аян безгә. Әйләнә дә килә язлар, әйләнә дә килә язлар. Китә шитләр, китә ятлар, янында кала туры дуслар. Эх, 10 балны аласың, әйләнә дә килә язлар, әйләнә дә килә җәйләр. Һәм уеныбызны, 3нче турыбызны дәвам итәбез. Без инде Илнур брат синең янга киләбез дә. Сорыйм әле, кәефләр ничек? Кәефләр, менә Динарның җавап бергән тыңлап тордык та, без ничектер менә инде теге бер команда кебек бер-беребезгә җан атып торабыз. Мин әйтәм, укыган кеше инде сразу күренеп тора. Укытучы кеше күренеп тора инде. Иешен эшләп килгән ул, иешен эшләп килгән. Әзерләнеп килгән. Менә син дә әзерләнеп килдең микән? Шуны тикшерик әле Илнур. Так, җырларны тыңлыйбыз. Аян куй әле беренче җырны Илнурга. Diye sıkılansın suyunur, kileşek kişisi yollarına. Jırı? Искиткеч, инде шундай яхшы энергетикалы Лилия Муллагалиеваның җыр кирсен күңелгә дигән җыры булды. Ай, Илнур, молодец, дөрес, 10 балл! Аян тыңлат инде. Җыр кирсен күңелгә, һәм калсын гомергә, җырлыйк без матур җырларына. Нинди җыр дия, сыгылансын сөйгенеп, киләчәк кешесе елларына. Мин Рифат менә гомер буе менә соңгы 3 сүзнең нинди сүз микән дип уйлыйдым. Киләчәк кешесе елларныңмы ул? Әйе. Менә без моны Лилия Муллагалиеваның үзеннән сорарбыз әле. Үзе Алла бирсә, монарга төгәл итеп, дөрес итеп җавап бирер. Ә без икенче җырга җавап эзли торыйк.
Бу жыр бик таныш жыр миңа. Аха. Аны башкара Салаватның хатыны. Салаватның хатыны. Кайсы Салаватның хатыны? Яш Салаватның хатыны. Яш Салаватның хатыны. Хәтта тегесе дә аның Карт түгел әле. безнең Салават Закиевич тә әле яшь әле. Аха. Аны башкара Гүзәлем. Гүзәлем, әйе. Жырның исеме? Һәм бу җырның исеме төш белән бәйле җыр түгел микән? Төшләремә керәсең, төшләремдә син генә. Молодец, дөрес. Төшләремдә син, Гүзәлем. Дөрес җавап, 10 балл синеке. Тыңлата район шул микән? Син минем төшләремдә, карап күзләремә, мине урладың, йөрәгемне яуладың. Син минем төшләремдә, карап күзләремә, яратам дидең, ә мин кинәт уйландым. Бу җыр бит әле ничектер теге бик популяр булып, әле сезнең каналның заставкасында да торды бугай. Торды, бик күп торды. Аны барысы да белә. Хәтта син дә йөреп чыктың һәм 3нче җырны да тыңлыйк та, җавап бирәбез дә, 10 баллны алабыз да. Киттек айон. Үске яшын балыкып тормаса, чәчкәләренең нигә кирәге бар, эзеп бирер кешең булмаса. Җыры шул? Җыры шул, аны инде шулай ук менә Илназ дус әйтмешли, кем генә башкармады ул җырны, ул теге халкыбыз җырына әйләнгән матур ядкарларыбыз берсе, композиторы Түбән Кама композитор җыткан. Композиторы кирәкми, җырчысы кем башкара бу җырны? Чәчкәләрнең нигә кирәге бар. Аны әйтеп торам, күп кеше башкарды. Аны бик күп кеше башкарды. Ансы да дөрес әйтәсең, дөрес җавап. Аны инде бик яратып башкарды һәм халыкка танытты. Аны кем танытты әле? Айон тыңлат әле. Зейнәп апа. Янғаны кояш, үсі яшыл балқып тормаса. Менә чәчкәләрнең нигә кирәге бар икәнен белгәнеңә, ансын хәтта җырлап биргәнеңә, авторын да белгәнеңә. Но җырчысы менә кем җырлый дисәк тә, бу җырны иң беренче чыннан да Зәйнәп апа Фәрхетдинова җырлады. Бу сиңа Илнур 5 балл бирәбез. Шулаймысыңмы? Бик әйбәт, 5 балл синеке. Һәм инде күчәбез, Алимә дустым, синең янга киләбез. Син инде бик елмаеп утырасың, әллә каушап та утырасың инде. Менә мондагы җегетләрнең бөтен җавапларын белдем. Миңа да шулай иттереп менә уңыш елмайса иде дип. Елмая, әллә кайлардан килгән җырчыларны куймыйбыз, син белгәннәрен генә тыңлатабыз. Игътибар, тыңлыйбыз беренче җырны. Бу җырны җырлый танылган җырчыбыз Гөлнара Тимерҗанова. Йолдызлар яңгыры. Афәрин! Шул микән, инандырыр өчен тагын бер кат тыңлыйк әле. Аманда шуллык бит йолдызлар яңгыры, үтмәгән мәхәббәт давылы. Аманда исерде язларның исләре, яктырта күңелемне йолдызлы кичләре. Шуннан да бу җыр күңелләребезне дә яктырта, уенныбызны да яктырта хәтта. Һәм инде икенче җырны да тыңлап җавапны алыйк әле. Бу безнең атказанган артистыбыз. Ул халык артисты уже. Гафу итегез, халык артистыбыз, рәхмәт булсын. Резида Пашрафиева. Җырның Бүләк. Җырым бүләк итәм. Шулай булсын, бүләк итегез. Дөрес. Шул Резида апа һәм җыры да шул микән. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле йөргән, телим шатлыкларның ылысын, гомрем бәйрәмеңә
Жырым бүләк итәм күңлем жылысын. Атшылай матыр иттереп жырлый әйме. Дөрес, менә тагын 10 балл өстәлде һәм өченчесендә тыңлыйбыз да тагын 10 баллны алабыз. Киттек. Ул безнең урны җмахта булсын, Әлфис абый Кыямов искиткеч талантлы җырчы иде. Килсин үзең кил дигән җыр. Афәрин. Айын тыңлат әле. Килсин, үзең кил, яраттым шуны бел. Килсин, үзең кил, әлегә соң түгел. Шыннан да менә Әлфис абыйдан нинди матур җырларыбыз калды. Анарга шыннан да авыр туфраклары җиңел булсын. Дыгаларыбыз барып ирешсен һәм дөрес җавап өчен 10 балл алабыз. Уенны дәвам итәбез һәм 3нче тур шуның белән ахырына якынлашты. Һәрберебез дә матур, төгәл, дөрес, тулы җаваплар алдык һәм тулы баллар алдык. Гомуми 3 уенга да нәтиҗә ясар вакыт килеп җитте. Менә дуслар, һәрберегез ничә балл җыйганын әйтеп узыйм әле, тыңлап утырыгыз. Илнас, ничә балл дип уйлыйсың син дә? Күп дип уйлыйм. Күп дип уйлыйсың. Күп дип уйлыйсың, дөрес уйлыйсың, 50 балл җыйгансың син. Әйбәт бит. Ну, Юк, калганнары Динар, әйтеп син тормасаң күпме дип да. уйлыйсың? Тоже шулайрак дип уйлыйсың? Юк, синеке алайрак түгел. Синеке 50 балл. Әлбәттә шулай. Һәм инде Илнур, синеке. Ничә дип уйлыйсың? Бер 30 чамасы җыелды бугай. Ник алай аска төшәсең? Шулай ук 50 балл синеке дә. 50 балл Алимә синеке. Иң күбе синеке 55 балл. 55 балл. Инде җәмәгать һәрберебез үзебезнең балларны белдек хәзер һәм 4нче тур. Dördüncü turda biz indi иң җиңеле минем өчен дә, сезнең өчен дә, чөнки сез инде зарыгып, түземсезлек белән көтеп утырасыздыр. Каян бу уен бетә дә, рәхәтләнеп үзебезнең җырларны җырларбыз инде дип. Шулай итеп, сез әзерләп килгән җырларны хәзер башкарыр вакыт та килеп җитте. Илназ дустым, рәхим ит әле, чык әле. Бирегә. Кара әле, минем сиңа инде күптән бу сорауны бирәсе килеп йөри, син инде әлбәттә безнең тапшыруга җыр әзерләп килгәнсеңдер. Әйе, озак сайладым, дөресен әйткәндә. Зак сайлагансыңдыр. Менә мин синең фокусник буларак та бик яхшы беләм. Син күз буып, кеше алдап йөрисең, әйме? Алдаудырмы, ләкин бәлки ул синең шундый Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер таланттыр, әйме? Юк, бернинди алдау да юк. Алдау. Менә алдау булмаса, Алар мин үзләре сине алданып, үзләре гаепләй мине. алдау булмаса, мин сине хәзер Гаепле сынап түгел. карыйм. Кара әле, Илнас. Менә мин махсус син була дигәч, менә шушындый арканнар әзерләп килдем. Аркан, Рифат, безнең Бау якта. инде, бау. Бау инде ул. Әйе, менә аркан алар бездә. өчесе 3 төрле. 3 узлыкта. 3 озынлыкта, әйе. Менә мин күргән бар, шын профессионал фокусниклар шуларның барсын да бергә тигезләп күрсәтә. Менә шуларны син дә булдыра алсаң, без инде бөтен тамашачылар белән бергә инаначакбыз синең шын фокусник икәнеңә. Булдыра аласыңмы? Минем бер генә сорау. Бу җәза бөтен уенчыларга биреләчәк. Син алай хитрит итмә, бөтен уенчыларда бит фокусник түгел. Менә син бит сәхнәләрдә күрсәткәнең бар, без сине беләбез. Шуны давай тырышып булдырып алсаң, мин сиңа 1 балл бирәм. Ярар. Бә, Рифат, тотып тор микрофонны. Ага. Мин комментирую торам. Балар барысы да бер тигез. 3 баудай. Ага, иң кыскасы, иң Менә озын. монысы урта узлыктагы бу. Ага. Менә күрәсезме, алар Күрәбез. өчесе 3 төрле. 303 төрле. Рифат, игътибар белән, бик игътибар белән карасак, алар һәрберсе бер төрле була. Юк инде ничек алай бер төрле була. Менә бит. Бер Урта. Әйе. Шулай бит. Әйе. Дәйдәк, икенчесен алабыз. Дуслар, сез күрәсезме? Бу безне күз алдында ничек күз буып, үзенең шын фокусник икәнен күрсәтте бер җәмәгать. Тагын бер тапкыр алкышлыйк әле. Бүтән алсак та була. Рифат, алар
bir төсле булып калдылар, ләкин инде кызык түгел синең битеңне бу балаларны кире алып кайтып куясың бар. Кире алып кайтып куясы бар. Шуңа күрә әйдә башта берәм озынын ал. Аннан соң бәләкәен һәм уртасын кагызын. Менә җәмәгать, сез бәлки уйлыйсыздыр, бу камерага гына шулай эшлиләрдер дип. Бу минем күз алдымда мине тагын бер тапкыр алдады, мин тагын ышандым, ләкин мин моны беркем дә булдыра алмый, Илназ гына булдыра ала дип уйлыйм да, Илназга 1 балл бирәбез. Һәм инде конкурсны туктатыйк шул урында. Конкурсын туктатмыйбыз. Синең әле безгә әзерләп килгән инде булса берәр җырың бардыр. Нинди җыр, Илназ? Бу җыр инде безнең тоже түгел инде. Бу җыр безнең шлягерга, татар шлягерларына әйләнеп барган җырыбыз "Үздереп бер карадың" дип атала. Сәхнә синеке, өздереп бер кара, Илназ. Әйдәгез, бергәләп. Üzdürüp bir qaradım da yandırdın yüreğimini. Üzdürüp bir qaradım da yandırdın yüreğimini. Hazır bilimim qayda basıp işlep yürgenimine. Hazır bilimim qayda basıp işlep yürgenimine. Bilimim tüveniga düşkende urilerge minigenimini. Bilimim tüveniga düşkende urilerge minigenimini. Kurimim nerse kurigenimini. Bilimim di bilgenimini. Kurimim nerse kurigenimini. Bilimim di bilgenimini. Kuşnu alıp utka bızdım, suunda siversin mi? Kuşnu alıp utka bızdım, suunda siversin mi? Su sipmesen bilesin mi? Giyinip giyesin mi? Su sipmesen bilesin mi? Giyinip giyesin mi? Uçaşıp mini de qarasam hisimini sizersin mi? Uçaşıp mini de qarasam hisimini sizersin mi? Mini yanğanıqlarda yansam uzunsun tuzersin mi? Mini yanğanıqlarda yansam uzunsun tuzersin mi? Mini yanğanıqlarda yansam uzunsun tuzersin mi? Uzunsun tuzersin mi? Uzunsun tuzersin mi? Әфәрин, шуннан да әлбәттә монда түзеп торып булмый, сиңа кушылып җырлыйсы гына килә. Бик зур рәхмәт. Әфәрин, брат. Илназ, менә мин сиңа, конечно, миллион балл бирер идем, но безнең балларны компьютер бирә. Шуңа күрә игътибар экранга. Ничә балл күрсәтер икән безгә экран? 85 балл. Әйбәт бу, әйбәт. Бик зур рәхмәт. Рәхим итәбез, Илназ, урынга утырабыз. Атушый, шын күңелдән бик зур рәхмәт сиңа. Һәм инде без киләбез, килмибез, шакырып чыгарабыз Динар сине. Динар, синең тоже фокусларың юкмы лай-былай? Юк, фокусларым юк, кызганычка каршы, менә Илназ өйрәтер дип уйлыйм инде. Илназ өйрәтер, но син үзең өйрәнеп безгә әзерләп килгән берәр җыр бардыр бит. Әлбәттә, Роберт абый Миннуллин сүзләре, Фәрит абый Хатипов көе. Инде бу җырны Рабига апа Сибгатуллина репертуарынан да шулай, Расим абый Низамов репертуарынан да шулай шул, әйе шул. Әйе шул, шулай шул, җырларга шул. Икәү эшкән шишмә шул, икәү тапкан тугай шул, тик үзебез генә менә үзгәргәнбез бугай шул, шулай шул, әйе шул, үзгәргәнбез бугай шул, шулай шул, әйе шул, үзгәргәнбез бугай шул.
Biz özümüz özgersek de kırdaşlık durgay şol. Әлі de bir-birimizni yaratabız buğay şol. Şulay şol, әйе şol, yaratabız buğay şol. Şulay şol, әйе şol, yaratabız buğay şol. Havada икәү сыкланган шул йылдызлар шулай шул. Андый кичләр, андый хисләр онытылмый бугай шул. Шулай шул, әйе шул, онытылмый бугай шул. Шулай шул, әйе шул, онытылмый бугай шул. Şulay şul, әйе şol, үзгәргәнебез бугай şol. Şulay şul, әйе şol, яратабыз бугай şol. Әйе şul, şulay şol, онытылмый бугай şol. Şulay şul, әйе şol, үзгәргәнебез бугай şol. Şulay şul, әйе şol, үзгәргәнебез бугай şol. Şulay şul, әйе şol, яратабыз бугай şol. Әйе şul, şulay şol, онытылмый бугай şol. Şulay şul, әйе şol, үзгәргәнебез бугай şol. Яратабыз бугай şol. Şulay şul, әйе şol, үзгәргәнебез бугай şol. Динар Шәймәрданов, рәхмәт, брат. Шулай шул, әйе шул, онытылмый бугай шул дигән матур җырны бүләк иттең. Синнән сорыйм әле. Моның сүзләрен ничек ятлап бетердең син? Җырлый-җырлый ятлаган мин дә. Җырлый ятлагансыңдыр. Бик зур рәхмәт, Динар. Рәхим итеп утыр әле урыныңа. Шуннан да әйе шул, шулай шул, нинди матур җыр һәм шушы матур җырга безнең компьютерыбызның үзенең бәһасе бар. Шуны да карыйк әле. Динар, игътибар экранга. Әлбәттә канәгатьтер бит инде. Канәгать. Менә инде дуслар, без дәвам итәбез үзебезнең җырлау китапшыруын һәм инде бездә артистларыбыз үзләренең яраткан җырларын сезгә башкара. Шулай итеп, Илнурны да чакырып чыгарыйк әле. Рәхим ит әле, Илнур. Син безнең тапшыруга нинди матур җыр әзерләп килдең икән? Рифат, бuna хәзерге шәһәр яшьләре бөтенесе кальян тарта, Инстаграмда, шулай бит. Инде яз җитте, авылга кайтырга кирәк, кайын су җыярга кирәк урманга менеп. Хәзер май ае җитә, бәрәңге утыртырга кирәк. Менә җыр шуның турында. Тыңлыйк әле, рәхим ит, Илнур. Yazda sayırı, güzde sayırı, birine kış bakışamada. Şul kışını sağınıp koytam, koyağına barsamada. Şul kışını sağınıp koytam, koyağına barsamada. Bakşamağa di üsmi yanıda kiparislar hürmeler. Mina tallar kiparistan maturarak gürneler. Mina tallar kiparistan maturarak gürneler. İsime gitmey şitte üsken Eflistun'a bananağa Başı bulsa da aşık min Mileş belen balanağa
Başı bulsa da aşık min Mileşi bilene balanağa Mini aşık bakışamada üsken Güllerinin barışasına Üzülemede yemlemina Berenge bakışasına Üzülemede yemlemina Berenge bakışasına Üsilemede yemlemina Berenge bakışası da Üsilemede yemlemina Berenge bakışası da Berenge bakışası da Aferin mine bik aktual jırını jırlap bizge bile gitti. Mine hazır şundan da berengi vakıtı başlana. Barımızda avullarga dostlar. Berengi oturttuk. Batur jırlar tınlayık özümüzün avullarda halk tarafından jırlana tırgan jırlarımızı jırlap yaşarga nasip bolsun. Bik zor rahmet. Bizning karaoke aparatı öz bahasin bermişi qolmaydi ol. İhtibar ekranga. 88 bal. Urus aytmışlı bu beskонечность, мәңгі bitmey, бәрәңгі мәңгі болашақ әлі бізде жамағат. Һәм инде шулай итеп, Алиме, сені де шақырып шығарайық әлі, рәхимет әлі, шундай матур иттіріп бізге келген, әзірләніп келгенсің, сен жырды әзірләп келгенсіңдір әлі. Әлбәттә. Нинди жыр, Алиме? Мин бик популяр булган җырны әзерләп килдем. Күбәләгем дигән җыр. Күбәләгем дигән жыр. Алай булса, оштырыйк әле ул күбәләкләрне монда. Рәхимет, сәхнә синеке. Güller tibrelemiken, kübelle güllerge kulsa güller tibrelemiken. Ulda beni sağınğanda kübellegimi tügeregim, asıl kışımı sanduğaşım jırlap jiberemiken. Ulda beni sağınğanda kübellegimi tügeregim, asıl kışımı sanduğaşım jırlap jiberemiken. Şişme tügerek, tavastında salkını şişme tügerek. Işım barıp kaytırıydım kübelegimi tügerek. Asıl kışım sanduğaşım, eğer bulsam kübelek. Işım barıp kaytırıydım kübelegimi tügerek. Asıl kışım sanduğaşım, eğer bulsam kübelek. Kübellekleri bir kubalları lakin ışkanı sirek. Kübellekleri bir kubalları lakin ışkanı sirek. Üzüne tini kübellekni kübellegimi tügerek. Asıl kışımı sanduğaşım soylayı bilirge kirek. Üzüne tini kübellekni kübellegimi tügerek. Asıl kışımı sanduğaşım soylayı bilirge kirek. Şundan da kübelegim, tügeregim deyip matur ettirip jırlap, saylı da bilirge kirek, ışa da bilirge kirek. Hatta şuşun matur jırga, matur bal da koyabilirge kirek, değil mi? Kompüterga müracaat ettim, qarayıq әлі, неше bal koyarım eken? Mine bit sima kirek bolsa, көптен kütkenni Xuday жерден berdi. 90 bal Alime, rəhim etip otur әлі өзіңнің orunlarına. Şundan da şemagat, indi
матур иттереп, кызып кына башланып киткән булса, инде уеныбыз да ахырына якынлашты. Ниһаять 4нче турны да ярып чыктык бергәләшеп. Хәзер инде дусларым, кайсыларыгыз 1нче урында, кайсыгыз 2нче, 3нче, 4нче урында икәнен нәтиҗә ясар вакыт килеп җитте. Шулай итеп, хәзер мин сезгә кайсыгызның ничә балл җыйганын, нинди урын яулаганын әйтеп узачакмын. Ихтибар белән әзер булып тыңлап торыгыз әле. 4нче урында 132 балл җыйган уенчыбыз Динар Шаймарданов. Рәхимет, Динар. 3нче урында 136 балл белән безнең Илназ Гарипов. Һәм инде 2нче урынны яулады 138 балл белән Илнур Гомәров. Һәм инде абсолют җиңүчебез 1нче урында 145 балл Алимә Сафина. Алимә, рәхимет. Беребез дә кәефләрне төшермибез. Шуннан да максат инде катнашу, уенда җиңү булса, әлбәттә рәхәт инде ул җиңгәч, әйме? Берегез дә борчылмагыз. 4нче, 3нче, 2нче урын яулаган уенчыларыбызга безнең махсус бүләкләребез бар. Ул да булса Ива мебель фабрикасыннан сезгә махсус сертификатлар тапшырабыз. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель – экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Менә ниһаять инде җәмәгать, шуның белән без ахырына да килеп җиттек. Барыгызга да бик зур рәхмәт катнашкан уенчыларыбызга. Инде дусларыбыз, сезнең дә шушы ук сәхнәдә, шушы ук бинада безнең белән бергә җырлау тапшыруында катнашасыгыз, үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, рәхим итегез. Безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, җырларыгызны, видеоларыгызны юллагыз. Без сезне түземсезлек белән көтеп калабыз. Һәм инде гадәттәгечә ахырда үзебезнең иң яраткан бер җырыбыз белән төгәлләп куйыйк әле. Ул да булса, кодалар, кодашалар, туганнар, тумашалар. Киттек, дуслар! Якын күреп җыелган сезне дуслар, дусларсыз яшәп булмый бу дөньяда. Тормыш матур була ул дуслар булса, якын туганнар гел яныңда булса. Туган тумашалар, кадак-кадашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумашалар, кадак-кадашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Матур теләкләр сезгә һәммәбездән, кода-кодаша күрше күләннән. Балансын әйдә әше шәрәпеләр, кияү киленне сөеп үпкәндә бергә туган тумашалар, кода-кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумашалар, кода-кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Ятларны җанга кертми гел үрегез, гомеркәйләрнең парлы сәйләнен. Бәхеткә төренеп үтсен һәр көнегез, кайгы хәсрәтләр үтсен әйләнеп. Туган тумашалар, кода-кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумашалар, кода-кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар. Туган тумашалар, кода-кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ачалар.